Республика көне уңайынан 11 октябрь көнне Үзәк мәйданында көзге авыл хуҗалыгы товарларын сәүдә итү ярминкәсе оештырылды. Иртәдән башланып киткән ярминкә көн озыны буе гөрләде. Халыкка көз нимәтләре тәкъдим ителде. Районыбыз хуҗалыклары исә ашлык, кәбестә, бал, салам, печән, утын һәм башка үзләре җитештергән продукция белән сәүдә итте. Һава торышы бик үк яхшы булмаса да, райондашларыбызның кәефләре күтәренке булды. Бәйрәм кәефен өстәп, Үзәк мәйданны яңгыратып музыка уйнады. Ә без үз чиратыбызда сатучы һәм сатып алучыларга мөрәҗәгать иттек. Сеңгәрән авылыннан Кадир Сетсовиты индивидуальный предприниматель булып эшләп йөрим инде. Ниләр атлар белән занимаешсам, казылык эшләйм. Менә бүген алып килдек. Казылык 2 төрле, 3 төрле. Пешерә торган, какланган, бәләкәй, улысы бәләкәй, капти итәм той итләре. Базар алып килдек. Үзебез капти итәбез. Үзебез капти итәбез. Базар үстерәбез менә. Салы да бар инде, ат салысы, хәләл салы. Ул бер җирдә дә юк, ул бер җирдә сатылмай. Вакыт 800 белән килосы. Казылык 350 бәләкәй, улысы, бәләкәй 250. Капти ителгәне 700 белән. Булар 600 белән пешерә торганы. Şəkşəklər var, özümüz işləyib, hansıb satıb bitirdik. Balıqla satıb bitirdik. Elhamdülillah ki, elhamdülillah. Xalq yaratıb. Xalq yaratıb, valla küstürməsən, rəhmət ol. Peki zor. İkinci yılға toğan kirgi olsun. Бигрәк матур итеп оештырылган ярмаркаларыгыз. Бер капчык тон алдык, элеваторыбызныкен, үзебезнекен, кәбес алдык, бер капчык иттереп. Бигрәк әйбәт, әле тагын карайбыз әле, менә ит кенә юк диләр. Алабыз, bütün нәрсәдә алабыз. Бигрәк матур оештырылган. Рәхмәт глава администрациябызга һәр вакыт шушындай оештырып тора. Менә нормальный хак, молодцы гына. Хаклар әйбәт, рәхмәт кенә. Үзебезнекен ашау барыбер. Үзебезнекен ашау экологический, үзебезнекен ашарга тырышабыз. Аллага шөкер, рәхмәт, исән эшләгез, таза булыгыз. Ярминкәдә шәхси эшмәкәрләр кием-салым, азык-төлек белән сату иттеләр. Игенче Дөмәй авылыннан Ришат Зариповның крестьян фермер хуҗалыгы тәкъдим иткән будайны центнерын 700 сум белән халык бик яратып, чираттырып алды. Гомумән сатып алучылар үзебезнең туфракта үскән, экологик яктан чиста яшелчәләр, бәрәңге, суган, кәбестә, кишер, кабак, тозланган кыяр, помидор, гөмбәләр, кызарып пешкән алмаларга өстенлек бирде. Халык күпләп кәбестә алды. Күп сәүдә нокталарында хуш исле, кәрәзле һәм аертылган бал тәкъдим ителде. Теләге булганнар каз ите дә сатып алды. Аның килосы 350 сум булса, ысланганы 600 сумнан иде. Илеш элеватор җәмгыяте югары сортлы онны 50 килограммын 750, 25 килограммын 375, 10 килограммны 150 сумнан сатты. Молоко һәм эра, Илеш молоко җәмгыятьләре ярминкәдә икмәк һәм сөт продукциялары, Загат Пищепурам җәмгыяте камыр ризыклары белән сәүдә итте. Будавик җәмгыяте райондашларга һәм килгән кунакларга киез итекләр, ягъни пима тәкъдим итте. Сәүдә итүчеләр хәтта кайын себеркеләренә кадәр алып килгән иде. Төрлесеннән агач үсентеләрендә халык теләп алды. Сеңгәрәннән шәхси эшкуар Айдар Сәфәргалиевның 10 килограммга якын авырлыкта Тасталып сортлы балыгы һәркемдә кызыксыну уятты. Гомумән, ярминкәгә эшкуар алып килгән 70 килограмм балыкны халык күз йомып алганчы алып бетерде. Бүтән мәйданга таралган шашлык исе бәйрәм кәефен тагын күтәрде. Теләге булганнар кыздырылган иттән авыз итте. Әлеге чарадан ике якта канәгать калды. Төш җитүгә бушап калган машиналар кайтыр юлга чыкты. Районда елда мондый масса күләм чарасын үткәрү матур традициягә әйләнде. Ярминкәдән районыбыз халкы яхшы кәеф, күтәренке рух белән үзләренә кирәкле товарны алып, ярминкә оештыручыларга яңгыр булса да сату иткән сәүдәгәрләргә рәхмәт әйтеп таралышты. Шулай ук республика көне уңайыннан 1 сонлы балалар һәм яшь үсмерләр спорт мәктәбендә Илеш ветеринария станциясе, район үзәк дәваханәсе, мәгариф бүлеге, Иштау җәмгыяте, Карабаш авыл советы авыл биләмәсе, мәктәп укучылары ветераннар катнашлыгында шашка һәм шахмат буенча турнир үтте. Нәтиҗәдә барлык турнирда катнашучылар почет грамоталары белән бүләкләнде.